гомер-гомергә үз алдына максатлар куя, ә инде нәтиҗәсен бергә очрашып фикерләшә. Бүтін Дүния Татар Конгрессы башкарма комитеты Татар авыллары иҗтимагый оешмасы бүтін Россиядан татар авыллары эшкуарларын Казанга җыйды. Быел ул 4-нче тапкыр уздырыла. Бу зур эшне алып баручы кешеләргә бик зур рәхмәт әйтәбез килә. Исәнлек, саулык аларга, вот шушы яз көннәре алдыннан безгә бер яктан общение, бер яктан направление безгә ничек эшләрне апарга. Әйе, татар халкының нигезе тамыры авылларда. Аны саклап калу, яшәтүгә үз өлешләрен керткән милләттәшләребез белән ел сайын очрашу мөмкинлеге бар. Аларның әйтер сүзләре, мактанырлык гамәлләре хакында җиткерербез. Минем бабаларым 25 елны Казаннан килеп атлар белән, значит, Краснояр шәһәрендә елга авылны корганнар иде. Шунда торып калдылар алар. Вот менә хәзер инде интерес булса, может быть, берәрсе килеп Мин анда үзем дә помогательләрен булышыр идем. Бергән итеп шул авыл җирләрне асфальтларга ният бар. Җыенга Россиянең 30 төбәгеннән, шулай ук Татарстаннан 500 делегат катнаша. Алар арасында кичә бизнес вәкилләре, фермер хуҗалыклары җитәкчеләре дә бар. Анышкыбыз кили, үзебезнең опытыбызны күрсәткебез кили, аларның опытын алгыбыз кили. Вот шул ни белә килдек. Менә үзегез нәрсә белән ортаклашырга уйлыйсыз? Нинди уңышларыгыз белән, я булмаса нинди проблемаларыгыз бар? Бездә әтергә татар халкының проблемасы бик юк. Без эш белән алдырабыз, эшлибез. Килгән саен шунда да без сөенәбез, шатланабыз Татарстанның эшләгәненә. Әйе, куанышлар белән бергә аның шишләсе мәсьәләләре дә алга килеп баса. Бу хакта ачыктан-ачык сөйләшүләр булды. Проблемы ведения сельского хозяйства. Мен үзем җирдә эшли торган крестьяннарбыз, шуңа күрә инде вот безнең больше всего что волнует. Подушевое обеспечение белән халык әз булгач бернинди мәктәптә и клубта ул не может существовать. Шуңа күрә опять вся надежда на себя. Соңгы елларда әйтегендә ярдәм азрак күренә башлады. Ул фермерларга да, конкрет әйтик җиргә эшләүчеләргә дә, мал үстерүчеләргә дә файда күренә башлады. Но әйтик ул әз. Күрше илләрдәге кебек әгәр субсидия булса, конкретно без үстергән җимешләрне әгәр вакытында алып, тулаенча алып, әгәр госзаказ кебек эшләнсә, безгә эшләү дә җиңелрәк була. Санкциялар буенча эшләй, үзебезнең хөкүмәт булышсын инде эшләй, үзебезнең развитиегә нигә бизнеска, предпринимательләргә, халыкка җиңелрәк булыр инде. Үзебезнең товар күбрәк булсын, безнең лавкаларда, безнең прилавкаларда. Быелгы җыенда менә шул импортны алмаштыру, агротуризм һәм авыл җирлекләрендәге традицион тормыш тәртибе үсеше буенча мәсьәләләр күтәрелә. Җыен Казан милли мәдәни үзәгендә семинар укулар белән башланып китте. Лекеге инфраструктуралар бөтен нәрсә шулай калдылар, бер нәрсә таратмады без каяда. Коллектив тоже шулай калды. Хәле скоп кешендә колхоз исеме дә сохранить итеп калдырдык. Хәзерге вакытта бит секрет түгелендә авыл хуҗалыгында яшьләр әз кала. Менә ул проблема безнең исәкенгә ул бик тә зур проблема. Киләчәккә ничегрәк ул проблеманы решайтты була үзгәләр ничек решайттылар икән. Мондый мероприятиягә без беренче тапкыр килдек. Шушында безнең шикелле эшмәкәрләр белән күрешеп, алар белән фикер алышып, бер-бер белән киңәшләшеп, опыт перенимәйтергә килдек. Ә бит бу җыелышларның кирәклегенә ел сайын инанабыз. Монда алган үрнәкләр кулланыла. Сорауларга җавап табыла. Милләттәшләребез арасында махсус сүз сорап байтак чакрымнар юллаганнары, рәхмәт җиткерер өчен килгәннәре дә бар. Узган елы чыгышым азагында президентыбыздан Рустам Нургалиевтан сораганым, авылыбызга спортзал, алхамдулиллах, менә шул спортзал почти төзелеп бетү дәрәҗәсенә җитә. Шуңа күңелем сөенеп, шуңа дәртләнеп, президентыбызга рәхмәт әйтергә килдем. Ә инде башланган эшнең дәвамы бар. Хөрмәтле Марат Гатович, сезгә Татар-Башкорт спорты көрәш федерация рәисе буларак сезгә мөрәҗәгать итәбез. Спортзал төзелеп бетүгә безгә спортивный борцовский ковер кирәк булачак. Булыша алсагыз без бик рәхмәтле булыр идек. Бүгін біздің әлі Татар милли көрәше буенча әле жыл ярым гына минем кичә малай аның белән шөгыльләнә.
уже республика буенча 4-5 орынга чыккан жигитибиз да бар. Пленар утырыш көне 4-нче Бөтен Россия татар авыллары эшкуарлары җыенында катнашучыларга озакка саклана торган мезгилләр бүләк итте дисәк ялгыш булмас. Бу хакта соңрак. Зур вакыйга кунакларының очрашулары Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында дәвам итте. Монда алар авыл кызы конкурсының шаһитлары булдылар. Бу чара шулай ук авылларыбызны саклап калу, аны танытуны максат итеп куя. Ул икенче тапкыр гына уздырылса да, инде үз кыйбласын тапты дияргә кирәк. Менә 2 ел дәвамында без төрле регионнарда булдык, кызларны карадык, сайладык һәм бүген сәхнәдәләр. Шушы үзләренең усталыкларын Казан тамашачысына дип әйтсәм дөрес булмас. Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыена килгән авыл эшмәкәрләренә күрсәтәчәкләр. Татар авылының, авылларыбызның киләчәге, бүгенге тормышында киләчәге дә шул бала-чагаларны караучы, үстерүче шул кызлар, аларның авылның киләчәге аларның кулында дип әйтергә кирәк. Ул дөрес булыр. Татар халкының төп чыгышы авылдан бит ул. Менә авыл ул безнең тоз. Авыл җире, аналардан калган мираслар, гурыф-гадәтләр, татар халкына үзенә хас булган гына юлалар, менә шул бөтен әйбер авылдан чыккан. Әлбәттә, менә шул әйберне без халыкка күрсәтәсебез килде. Әйе, авылга карашлар төрле, әмма туган авылларында төпләнеп калган кызлар аны ничек аңлата? Авыл минем өчен әни, туган йорт һәм инде мәңгелек бер зур мәхәббәт. Мәчет, национальный библиотека, мамалар, шундый без инде бөтен татарча сөйләшеп инде торабыз. Инде әйтәләр бит тел булса милләт була дип. Шуның өчен бит китә белмим авылны бик тә яратам. Менә бүген дә конкурста торабыз. Мин инде туган авылымны, әти-әниемне, апа-абыйларымны, табигатемне сагынып торамын. Авылдагы тормыш спокойный тормыш, яхшы тормыш. Авылым турында мин күп нәрсә әйтергә мөмкин. Мин авылымны бик яратам һәм иң шундый изге теләкләрем. Үземнең авылымны бер кайсы җиргә дә алмаштырмыйм. Авыл кызы конкурсы үзенең кылачын елдан-ел җәя. Быел инде ул Әстерханга кадәр барып җитте. Ә инде финалда 10 кыз катнаша. Гран-прига кем лайык булыр икән? Авыл кызы 2-нче Бөтен Россия бәйгесендә Әстерхан, Пенза, Киров, Оренбург, Түбән Новгород, Екатеринбург, Ульяновск өлкәләреннән, Башкортстан, Чувашиядан кызлар катнашты. Татарстанның сәнгать осталары Чувашиядан Мишәр ансамбле чараны бизәде. Кызлар сәхнәдәге чыгышлары белән зур тамаша ясадылар. Кунаклар үз төбәкләре өчен җан атып утырды. Милли ризыклардан авыз итте. Кыскасы, чара югары дәрәҗәдә узды. Ә Гран-прига Башкортстаннан Эльвира Рәкипова лайык дип табылды. Мин бәхетлемен. Миңа барсы да ошады, мин бит шат. Күңелем тулы. Хисләр белән. Менә шушы кызлар киләчәктә әниләр тәрбияләгән балалар авылларыбызны үстерер, танытыр, саклар дигән теләктә калабыз. Шыңга ашсын һәрбер теләк. Алга таба гүрләтеп яшәү өчен милләтемә телен сөйгән яшьләр кирәк. Туган телем милләтемнең терәге, татарларның бергә суксын йөрәге. Киләчәктә безгә дә насип булыр. Алланың шул хәерле көннәре. Дүртенче Бөтен Россия татар авыллары эшкуарлары җыены Корстон күңел ачу үзәгендә дәвам итте. Монда Татарстанда җитештерелә торган азык-төлекләрдән зур күргәзмә оештырылган иде. Без бит үзебез туйдыра алабыз. Biz bit үзебез карый алабыз. Безгә бит чит илдән килгән берәр дә кирәкми. Һәм менә бу күргәзмә шуның ачык мисалы. Чит илдә яшәүче татарлар Татарстаныбызны һәр даим туеп торабыз, сизеп торабыз. Һәм инде менә бу икътисади яктан багланышлар булдыру, ул инде аерым бер ныклы җеп булдыра торган әйбер. Кичәге менә җыелышта утырганнан соң бер фикер бутылды, авылга дәүләт буенча внимание кирәк, икенче төрле игътибар кирәк. Менә минемчә хәзерге әзрәк икенче төрлерәк вектор бара. Бер яктан без шәһәрләрне обустраивать итәбез, бөтенесе благоустройство, шәһәр матурая, авылда юк. Әмма шәһәр генә матурланса, авылда кем торсын? Авылдан бөтенесе китеп бетәләр бит инде. Безнең Киров өлкәсе белән чагыштырганда Татарстанда
Авыл эшмәкәрләренә әһәмият бик зур. Татарстандагы лизинг бар техника буенча 50-50 дигән безнең өлкәдә ул юк. Бездә 15% субсидия кайтарып бирәләр, ул әллә була, әллә юк. Татарстандагы сыман бездә булышлык булса эшмәкәрләргә Киров өлкәсе алга китәр иде мин. 4-нче Бөтен Россия татар авыллары эшкуарлары җыенында һәр ел катнашучы милләттәшләребез күп. Үзгәрешләр булып тора. Ел саен нинди дә булса яңалык белән танышабыз һәм ул тулысы белән безнең эшне җиңеләйтү, яхшырту өчен бик мөһим диләр алар. Бүгенге көн тәртибендә торган дөнья күләм барлыкка килгән проблемалар безнең яшелчәлек тармагына, авыл хуҗалык тармагына ничек йогынты ясап, шул йогынтыларны ничек шишәргә, шул мәсьәләләрне ничек шишәргә дигән уйлар белән монда. Мин монда менә Кытай предпринимательләрен күрергә дип, бүген шулар белән осрашып, бәрәңге үстерү турында шушы мини крахмальный завод алар белән сөйләшеп, договорлар түзеп, кайтырмын дип ниятленәм. Мы вообще хотим на грант и строить ферму на 200 голов даже хотим. Ики сыр голова кило, до 200 голов можно держать. Уже хотим расширяться. Мы жир алдык, арендага 50 гектар. Вот хотим строиться. Максат инде кую керек. Максат кую бөтенесендәге. Теләктән тора максат куюдан. 20 яшәсәң бара. Ит җитештерәбез, сөт, икмәк җитештерәбез. Менә планлаштырабыз инде камызын, казылыгын. Быел исәпләп торабыз, җитештерә башларга, базарга чыгарырга. Но безнең инде максат ничек булса да авылыбызны яшәтү. Менә безнең үзебезнең авылның 300 еллык тарихы бар. Колтай авылы быел 300 еллыгын үткәрергә җыена. Пленар утырышта авыл хуҗалыгы эшчәнлеге, субъектларга кагылышлы җир һәм салым кануннары системасындагы үзгәрешләр, федераль һәм республика грантлары, төрле программалар, субсидиялар, дәүләт ярдәме, менә шундый темаларга кагылышлы докладлар тыңланды. Билгеле, һәркем үз авылы үрнәгендә сөйләде. Туган авылым Чувашстанның Батыр районында урнашкан, үзенең тарихын 16 гасырда башлап җибәргән. Ызынкокта бүгенге секендә 280 хуҗалык, 1200 кеше яши. Менә ничек яшәгәннәре хакында видеоязмада күреп китик. Иктибар экранга. Бездә тырыш кешеләр бик күп, эшлиләр, фермерлар да бар. Авылыбыз яхшы, шөкер Аллага, юллар бар, сулар бар, бөтенләй шөкер. Киләчәктә инде зур мәчет салыныр иншалла. Аннар мәдрәсәдә булыр дип уйлыйбыз инде менә. Үсер Алла теләсә. Барда алында бит әле. Матур ясасы инде, чтобы балкып торсын авыл. Мәктәп яшәсә, авыл яши диләр. Мәктәп безнең безнең гөрли, Алла теләсә безнең авылыбызның киләчәге бар дип ышанып калам. Бүгенге көндә авылыбызда 90-га якын эшкуар. Күп кенә тармакларда хезмәт итүче авылдашларым үз эшләрен башлап җибәрде. Билгеле булганча, Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләренең 3нче җыеннан соң Татарстан президентының якләмәләре чыккан иде. Эшнең мондый рәвештә оештырылуы безнең өчен бик файдалы булды. Мәгълүм ки, бүген Татарстан әйдәп баручы регионына түгел, дөньяда яшәүче милләттәшләребезне берләштереп торучы үзәк, локомотив. Бер-беребезне таный башладык, бер-беребезне белә башладык, бер-беребезгә булыша башладык. Шуның өчен бик зур рәхмәт. Пенза өлкәсендә кадәр 120 мең татар тора. Вот Пензадан 70 километр шундый шәһәр бар, Каменка. Ошол Каменкада 6 авыл татар авылы бар. Без восстановили Барельган заводны. Это историческое место, исторические урны. Кая граф Воейков, это комендант дворца, генерал. 13 елны ясаган була завод по производству розлива минеральной воды Кувака. Вот без заводны хәзер восстановить иттек, и завод шли полной мощность. Пленар утырышта чыгыш ясаган милләттәшләребез үз тәҗрибәләрен уртаклашты. Билгеле, һәммәсе дә игътибарга лаек иде. Гаҗәп талантлы, кәсепле, сәләтле безнең милләттәшләребез татар халкы. Менә әлегә кадәр утырышның барган һәр өлешендә уйлап утырдым. Безнең үзебезнең бер Татарстаныбызда
менә шуның кадәр сәләтле эшмәкәрләр булса, безнең республикабызның авыл хуҗалыгы ни дәрәҗәгә тагын күтәрелеп алган булыр иде дип, менә көнләшеп тә сезне һәрберегезне үзебезнең республикабызның кәсепче эшмәкәр итеп күрәсем килеп хыялланып утырдым. Бик күп программалар, юл программалар, чиста су, газ һәм башка. Һәм менә ул программалар безнең республикабызның авыл тормышының тулы канлылыгы өчен, аның тормыш шартлары шәһәр белән чагыштырганда калышмасын өчен безгә отышлы программалар дип әйтәсем килә һәм халыкны урында төпләнеп калу өчен дә сәбәп булып тора. Һичшиксез без бер генә кешебезне дә югалтасыбыз килми авыл җиреннән, чөнки авыл тормышы ул югарырак әхлактагы тормыш. Беренче тапкыр булсак тагын шушы җыенда бик шады безгә, бик зур рәхмәт шу оештыручыларга. Һәр кемнең тәҗрибәсе менә мин үзем карап тордым. Фильмнарын карадым, сөйләүләреннән миңа да шулай эшләргә кирәк икән. Дигән шундый уйлар килде. Һәм инде менә шул уйлар белән кайтып китәргә исәпләйм. Инде мен әйтәм, авыл хуҗалыгын авырлыкка авыр инде ул, бик авыр. Әмма ләкин эшләргә була. Чара һәрберне үрнәк ул, нинди әйбер нәтиҗә алып кайтып, җиң сызганып эшләргә. Авылларның эшмәкәрләренең быелгы җыены тагында кулаштырак икәне безгә күренеп тора. Милләттәшләребез бик рухланып, дәртләнеп Казанга килгәннәр. Бу җыеннарның максатының бер юнәлеше шушы үзара тәҗрибә укыташу һәм алар арасында элемтәләр булдыру. Чөнки продукцияны урнаштыру алар алып бара торган бизнес эшенең, эшмәкәрлекнең икенче яртысы. Менә шуңа күрә дә сатырга ирешмичә торып, эшмәкәрлекнең уңышы булмаячак. Аларның үзара аралашуы да менә шушы мәсьәләләргә корылган. Мәгәзнең чыгышы бик иштәлекле һәм үрнәк булып тора. Әлбәттә, менә мондый форманы эзләп табу, менә булай җыелып, бер-береңне күреп, бер-бер белән танышып һәм шушылай үрнәк итеп, менә мин әле министрга Марат Гутышка әйтәм, менә шушы чыгыш ясаган үрнәкле хуҗалыкларга, улларга үзебезнең эшмәкәрләрне, үзебезнең муниципалитетлардан җитәкчеләрне җыеп бара кирәк, күрсәтергә кирәк. Әлбәттә, менә кая гына барсак та, татар халкы ул чит илдә дә, Россиядә дә, бөтен җирдә дә үзенә урын таба һәм һөнәрле булган халык. Шуңа күрә без горурланабыз. Шул ук чакта глобализация процесслары бара, без күрәбез, ул безгә дә кагыла һәм әгәр дә ниндидер чаралар күрмәсәк, biz үзебезнең милләтебезне, татарлыгыбызны югалтырга мөмкин. Кайда ничек итеп бу мәсьәләне хәл итеп була? Безнең күзлектән беренчесе ул авыл. Ул татар өчен генә түгел, бүтән милләт өчен дә үзенең гореф-гадәтен, телен саклап калу өчен иң уңай авыл. Бүгенге көндә без республика күләмендә күп кенә программалар эшлибез. Марат Гутыш аның турында сөйләп китте. Авылда тормыш яхшы булырга тиеш, авылда мөмкинлекләр булырга тиеш. Ул авылда тормыш шарты гына булдыру түгел, безгә анда яшәй торган милләттәшләребезгә һөнәр билергә кирәк. Ниндидер һөнәр, ниндидер юлын күрсәтергә кирәк, ничек итеп ул үзен-үзе саклап кала һәм тормышын оештыра. Безнең ТНВ программасы, анда тел программасы, интернет программалар. Безнең кемгә без таянабыз? Беренче чиратта без таянабыз дин әгъзаларын ел саен җыеп, алар белән сөйләшүләр үткәрәбез. Барыбер татарның бер ние дин аша бара инде, аннан соң ул бит Россия күләмендә үрнәк булып тора. Менә бездәге дин, татар милләтендәге дин, ул иң дөрес дин һәм бөтен диннәр белән килешеп матур итеп яши. Икенчесе, аны күрәләр, ул чынлап торып та шулай. Икенчесе эшмәкәрләр. Татарның эшмәкәрләре ул беренчедән үзләре булган кеше, үзләре үрнәк, икенчедән алар бик зур ярдәм күрсәтәләр шушы мәчетләргә, мәктәпләргә, шушы авылларга. Шуңа күрә без киләчәктә дә шушы форманы алып барачакбыз. Булай әйткәндә, менә күп кенә кызык әйберләр ишетергә туры килде. Без бит инде чит илдә дә йөрибез,
ил күләмендә дә күп кенә йөрибез. Дөрестән дә менә үзебезнең татар кешесе бик булган, бик һөнәрле, бик тырыш икәнне күреп тора. Шуңа күрә сезгә барыгызга да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә бүген килдегез. Икенчедән, безнең Ринат Зиннурович бу эшләрне матур итеп оештыра. Аңа аерым кул чапсак бик дөрес булыр. Киләчәктә дә безне шулай җыеп, шулай оештырып, әлбәттә ул сезгә генә түгел, безгә дә бик кирәк сезнең белән очрашырга. Сезнең нинди кайгыларыгыз бар, ниндер регионнарга барганда, без барга килгәндә ниндер ярдәм күрсәтә алабыз, каядыр мәчет төзергә мөмкинлек юк, каядыр ниндер бизнес буенча авырлыклар бар. Әлбәттә, без ул мәсьәләләрне ярдәм итәргә тырышырбыз. Шуңа күрә бердәм булсак көчле булабыз. Шуңа күрә сезгә барыгызга да уңышлар, исәнлек, саулык, бик зур рәхмәт сезгә. Менә сезнең кебек кешеләр, ул күп кешеләргә менә мин татар дип әйтергә, горурланырга мөмкинлек бирә. Шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәт. Сезнең белән горурланабыз. Яңадан бер кат барыгызга да бик зур рәхмәт, уңышлар сезгә. Рөстәм Нургалиевич, менә залда утырган милләттәшләребез исеменнән сезнең һәр елны шулай авылның киләчәген уйлап, шушы бүген зур агым булып бара торган эшмәкәрләр җыеннарында үзегез катнашып, аларга теләкләрегезне әйтеп, шушы хәрәкәтне җәелдерүгә үзегездән күп көч керткәнегез өчен барыбыз исеменнән дә мең рәхмәт. Киләчәктә дә шулай аралашып яшәргә язсын, милләттәшләребез сезгә карап, Татарстанга карап яши. Рәхмәт сезгә. Пленар утырыш Казан милли үзәктә дәвам итте. Аның нәтиҗәсе буларак резолюция проекты кабул ителде. Икенче көнне кунакларны Татарстанның Мамадыш муниципаль районы каршы алды. Иң мөһиме җирле эшмәкәрлекнең эш тәҗрибәсе белән танышу иде. Эшмәкәрләр бүген 1000-нән артык барлык теркәлгән эшмәкәрләр шул вакытта инде менә бу кече фермалар безнең төзү буенча бит программалар эшләп бирә. Анда безнең 72 бүген фермабыз бар. Шул вакытта иң уңайлысы дип әйтербез. Менә бүген ул турда тоже без сөйләшү булды. Алга таба инде республика программа кабул итеп, менә аерым шәхси хуҗалыкларга булышу. 15 тән алып 10 сыерга хәтле. 2009 елда Рифат Махмутович шушында Кызыл флаг хуҗалыгына килеп, шушы хуҗалыкны күтәрү үстендә эш башлады. 2010 елда Америкадан Галштейн токымлы сыерлар 1800 баш сыер кайтып, инде 11 елда алар без аулый башлап, сөт җитештерү җайга салына. Хәзерге вакытта 2 савым залында 3000 баш сыер саула. Буларның уртача савым 29 литр. Көненә бер тәүлек эчендә без 86 литр сөт савабыз. Беренчедән ул үзенең эшен авылда специалистлардан шын команда туплаудан башлады. Төп тармак итеп, шушы кешелек тармагын сайлады инде. Бик күп төзелешләр үткәрде. Бүгенге көндә шуның нәтиҗәсе буларак безнең хуҗалык районда һәм республикада шушы сөт сау буенча иң алдынгы хуҗалыклардан санала. Җыенда күп кенә кешеләр белән танышлык, шулай ук төрле информацияләр алышыну булды. Без үзебез сөт җитештерәбез. Мондый машиналар программа белән йөртергә була, телефондан йөртергә була. Үскәч мин инженерга барам дип уйлыйм. Киләчәктә мин су строительствога кергә уйлыйм. Болашакта да моның белән шөгыльләнәчәкмен. Бик катышады, бик каты яхшы каршы алдылар безне. Без bundan бик күп примерлар алып китәбез инде. Үзебездә дә менә авыл хуҗалыгында
Эш урыннары беру турында 25-30 башлы фермерский хозяйстволар кызыктыра көбесен. Көп кеше менә без арада сөйләшкәндә, алар күбрәк безне кызыксындырдылар. Авыл безнең киләчәгебез, безнең фундаментыбыз дип әйтер идем. Мамадыш районында бу көнне Нәүрүз бәйрәме гөрләйде. Яхшы гамәлләрне үз ишенә алган дәвамлы мөһим чараны Нәүрүз гүзәле теләкләре белән төгәллигәле. Язның иң күркәм, иң матур бәйрәмнәренең берсе Нәүрүз белән тәбрик итәм. Сезнең барыгызга да саулык, сәламәтлек, бәхет, шатлык телим. Бәхетле итеп яши халкым, ул кыйбласын тапкан иманлы балалар үстерә. Туган җиренең кадерен аңлый. Димәк, киләчәге бар.